Нурландыры бар жиһанны мин дөньяга туганмын. Әтием һәм әниемнән беренчесе булганмын. Нурлан минем исемем. Таныш булыйк, әйдәгез. Биергә, җырларга оста. Кичкенә бу димәгез. Кичкенә генә булсам да, мин бит әле апа да. Тамирлан атлы өнемне үлепләр яратамла. Әтием Тәлгать исемле, әнием Ләйсән минем. Әти Кукмарадан булса, Әгерҗедән әнием. Әниемнең чибәрлеге әсир иткән әтине. Данлыклы Кукмарага алып кайткан әнине. Кукмара каласы данлы, итек, табалар белән, кошын чаңгы шулатырган биек таулары белән Әгерҗедә көтеп тора. Әбием һәм бабаем. Кайткан саен сөйли әби нәселебез тарихын. Әбиемнең бабасы Хәсән исемле булган. 41дә сугыш чыккач, фронтка китеп барган. Бабаны озаккан чакта елап калган әбием. Тизрәк җинеп кайт дип, озак көткән үрен. Тик бабаем кайтмаган шул, хәбәрсез югалган. Иң соңгы хатында фотосын юлаган. Бабайларны онытмыйбыз, хакыбыз юк онытырга. Алар үлемсез полк булып кайтты безнең арага. Thank you.